Соба районы илебезгә күренекле язучы, шагыйрьләр һәм башка бик күп күренекле шәхесләрне бүләк иткән төбәк. Ә менә сәләтле рассамнар бармак белән генә санарлык. Шундыйларның берсе шиксез талант иясе, Татарстан рассамнар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, республиканың халык рассамы, педагог Мөдәрис Минхаҗев. 14 ноябрь көнне Соба район мәдәният йортында аның иҗат кичәсе булачак. Истәлекле чара алдыннан ул журналистлар белән аралашты. Татарстанның халык рәссамы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөдәрис Минхаҗевка табигать күңел байлыгын кызганмаган. Ул сизгер җаны аша дөньяның гүзәллеген үзенә генә хас сурәтләү чаралары белән картиналар иҗат итә. Аны бүген республикада гына түгел, Россия шәһәрләрендә дә таныйлар, күргәзмәләренә йөриләр. Шушы көннәрдә якташыбыз, тумышы белән Шәмәрдән авылыннан булган Мөдәрис Минхаҗев Соба Дулкыннары телерадио компаниясына килде. Дулкын радиосы студиясында чыгыш ясады. Аның райондашларга әйтер сүзе, картиналары турында сөйлисе, шигырьләр укыйсы бар иде. Казанга ят архитектура килеп кергән иде. Piramidi. Miyana Korazım'da Karalimeten nişergat bulsun bu. Bizim bir dünya tarihinde Hiops piramidleri var. Hem bu Kazanski piramidi. Hem şunu kuanıp ortağa koyup yasadım. Hem de burungu bizim Kazan Hanlığında görünüşler hem hazır vakitte Kazan'ın girbinde koyup bu 1000 yıllıkka bağışlanan kartina bulup çıktı. Mesela yanağına salınan hazır yakın kuruşuna turup gelgen arxitektura örneği bulsa imanda burungu bizim 1000 yıllık Kazan Hanlığı görünüşleri. Buna şimdi kartina tutu bu büyük zor görgezmelerde buldu. Hem ona piramide satıp aldı. Kazan piramidesi bu kartinini. Очрашуыбызның тагын бер сәбәбе бар. 14 ноябрь көнне Мөдәрис Минхаҗевның Соба район мәдәният йортында олы юбилей кичәсе була. Мәдәният йорты фойесында картиналар күргәзмәсе, ә сәхнәдә Татарстанның сәнгать осталары белән бергә районыбыз үзешчәннәре дә чыгыш ясаячак. Килегез, сезне дә көтеп калабыз, хөрмәтле Собалылар. Очрашу 14 ноябрь көнне 19 сәгатьтә башлана.